Hayırlı erте, Россия bir телеканалында Татарстан яңалыклары тур эфирдәсенең белән мин Айзилә Батырханова бүгенге чыгарылышта. Төркия һәм Татарстанның үзара хезмәттәшлеге ныгый. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Истанбулда эш сәфәре белән булды. Тамашачылар белән саубуллашып тору вакыты җитте. Театрларда бер-бер артлы сезон ябыла. Телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңайыннан оештырылган Хәрәкәттә бәрәкәт проекты дәвам итә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Истанбулда Төркиянең машина төзелеше продукциясын җитештерүчеләре белән очрашты. Әлеге берлек станоклар һәм төрле җиһазлар җитештерүче 200-дән артык компанияны берләштерә. Әңгәмә барышында берлек рәисе Эмре Салим игътибарны Төркия бизнесы керткән инвестицияләрнең Татарстан белән Россиядә гына түгел, Евразес базарына да чыгарга мөмкинлек бирүенә юнәлтте. Татарстан президенты исә Төркиянең Татарстан өчен алдынгы чит ил партнеры булуын, узган ел исә товар әйләнешенең 360 миллион доллардан артып китүен билгеләп үтте. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов һәм Истанбул мэриясе генераль секретаре Жан Акын Чаглар Истанбулда төзекләндерелгән Тукай һәйкәленең ачылу тантанасында катнашты. Истанбулда яшәүче татар балалары бөек шагыйрьнең шигырьләрен сөйләде, Татарстанның сәнгать осталары халык җырларын башкарды. Чара Татарстан президентының Тукай һәйкәленә чәчәкләр салуы һәм күмәкләшеп туган тел җырлавы белән тәмамланды. Шәһәр хуҗаларына кем менә бында хезмәт куя, барсына да зур рәхмәт сүзләре. Эшләрегез уң булсын, игелекле булсын. Менә монда күрешергә безгә гел насип булсын. Сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, үзегездән саклагыз. Башка яңалыкларга күчәбез. Казан шәһәре башкарма комитеты туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңайыннан Хәрәкәттә бәрәкәт проектын башлап җибәргән иде. Әлеге проект кысаларында бию буенча мастер-класслар да үткәрелде. Испанча фламенко һәм чабата биюен ничек дуслаштырып булганын хәбәрчебез Мөршидә Җихан күреп кайтты. Эй, чабата, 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 чабатлата, чабатлаган киленнәрне кайнаналар ярата дип җырланган иде элек аулак иләрдә. Хәзер әнә шулай урамда халык җыеп чабата биюен өйрәтәләр. Тырышып бию хәрәкәтләре өйрәнгән халык арасында кемнәр генә юк. Бию сәхнәсенә Мисыр егете Әхмәт тә чыкты. Шаугыр килеп күңел ачучылар янына гаилә корып җибәрергә җыенган яшь пар да килеп кушылды. Бу гаилә нык булыр, чөнки аларга алсу бер-берегез белән аңлашылмаучанлык килеп туган очракта ду китереп чабата биегез дип мастер-класс күрсәтте. Туйда токмак та бии дигәндәй, Кабан күле яр буенда ул көнне барысы да биеде. Яшәргә күрсәтте, бәйме? Алар үз әби-бабайларының биюләрен бисеннәр иде. Ул бит аны шундый кызыклы ритм. Үзе аяклар үзе бии. Менә шулайрак. Чабата биюен бик күпләр әле белми дә, аны узган гасырның 30-нчы елларында мәшһүр хореограф Фәйзи Гаскәров уйлап чыгарган дип тә әйтә кайбер белгечләр. Хәзерге чабатаны Балтачтан Гөлсинә Галимуллина яңартып җибәргән. Бүгенге чабата ул минем хыялым. Чөнки мин Балтач районы иске Салау чалына. Менә мин монда кичкенә вакытта бабайлар, әбиләр чабата гына бийләр иде. Менә без күреп күнеккән татар биюен бимиләр иде алар. Менә теге без сәхнәләрдә гос ансамбль бии бит инде. Чабата гына бийләр иде. Һәм менә шул минем истәлек булып калган шундый җылы. Хәзер бик кеше бии чабатаны безнең Балтачта дагын. Минем менә шушы чабатаны бөтен кешегә бийттереп, аңа кызыксыну уятасым килгән иде. Һәм шул вакытта аны минем өчен кадерле булган фламенко белән кушасы. Әлеге чара Хәрәкәттә бәрәкәт проекты кысаларында үткәрелде. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән зур җәй буена сузыласы проектның бүген бер өлеше булды. Чабата дигән бию дәресләре, перформанс бик дәртле узды. Аллага шөкер, халык шулай дәртләнеп биеп кушылып та халыкка ошаса безнең күңел шат инде шуңа.
Профессиональ һәм мотор биюче кызлар оештырганнар, катнашасы килде, күрәсе килде. Чабатта биюен әле күргән юк иде. Итешләрен чыккан күрәтергә. Монда шуны тамаша бу татарча бию батл була инде, әйме? Мин шулай аңлыйм. Бик мотор оештырганнар. Үзебез генә бидек монда. Вообще бик зур рәхмәт оештырган кешеләргә. Әлеге биюнең гадәттәге татар биюнән аермасы нәрсәдә дип сорасагыз, ул ритмда. Гадәттә без биергә күнеккән 1-2-3-4 ритмы урынына чабатага 5-6 ритмы хас. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстан Милли музейында ислам тарихының 14-нче гасырын кылычлаган мөселман мәдәнияте музей коллекциясеннән сайланма раритетлар күргәзмәсе ачылды. Күргәзмәнең тантаналы ачылышында Татарстан Республикасы мөселманнары башлыгы Камил хәзрәт Сәмигуллин катнашты. Әлеге күргәзмә киләсе елда узачак истәлекле дата. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуына каршылау. Күргәзмә 5 июльгә кадәр эшләячәк. Июнь айы студентлар өчен имтихан бирү, диплом яклау белән аеруча җаваплы. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының татар актерлык курсында укучы студентларның да Камал театрында диплом спектакльләр күрсәтелде. Алар башкаруында беренче театр спектаклен хәбәрчебез Алия Галиуллина карап, 5 билгесен куеп кайтты. Театр ул серле дөнья, анда иҗат итүче актерлар, режиссерлар, чын шәхесләр. Артист булу һөнәренә юл салучы укытучылар киң күңелле, олы йөрәкле иҗат әһелләре. Профессиональ артистлар булсыннар. Чөнки бүгенге көндә дилетантизм хөкем сөрә. 4 ел укыганнан соң алар нинди дә булса сталык аларга өстәлгәндер дип уйлыйм. Шуңа күрә аларның киләчәктә иҗаттагы тормышларында минемчә шулай берләрне кулланырга насыйп булсын. Менә минем теләгем шул гына. Диплом спектакленең комиссия рәисе Уфа дәүләт сәнгать академиясенең актерлык осталыгы һәм режиссура кафедрасы мөдире Таңчулпан Бабичева чыгарылыш курс студентларына үзенең хәер фатихасын бирде. Меня связывает давняя дружба с актерами Камаловского театра. Галиаскар Камал театры актерлары белән мине күптәнге дуслык бәйли. Бу килүемдә очраклы гына түгел. Чыгарылыш курс студентларының экзамен комиссиясе рәисе буларак чакырылдым. Быел бик сәләтле артистлар укуын тәмамлый. Мин аларның танылган артист буласына ышанам. Бу бик бәхетле курс, чөнки 4 ел элек аларны күренекле режиссер Фәрит Бикшәнтаев үз группасына сайлап ала. Мин аларның чыгышы белән бик сокландым. Алга таба да уңышлар телим. Хәзер инде алар студент түгел, ә чын профессиональ актерлар. Вәли ролен уйнаучы Зөфәр Нурдинов героем белән үз холкым охшаш, тормышта да үз-үзеңне нәк Вәли сыман тотырга туры килә ди. Лафифа дисәң дә инде, Лафифа. Минем барыбер хәзер балык туры килмәде, хәзер туры килә инде, чөнки минем семьям булгач, инде 2 балам да булгач, мин анда барыбер күбрәк аның өлеше хатын белән. Барыбер хатын белән булгач, аңлыйсың инде ниндирәк ситуациясе икән. Абылай минемчә туры килә. Актерлык осталыгы буенча актер, режиссер Рамил Гараев, сәхнә теле буенча Татарстанның атказанган артисты, педагог һәм нәфис сүз остасы Инсаф Абдулла әзерли. Укытучылар һәм студентларның уртак иҗат җимешенә әти-әниләрдә килгән тамашачы да югары бәя бирде. Biz аны ниндидер гротескный манерда күрсәтергә тырыштык. Яңа сулыш бирдек ул пьесага. Әзрәк куркуда булды инде, өлкәннәр ничек кабул итер дип, чөнки алар теге киносында карадылар, Биби ролендә беләләр. Спектакльнең үзенчәлеге шунда. Биби чит илдән килүче буларак инглиз акценты белән сөйләшә. Гомумән бүгенге көнгә яраклаштырып заманча сулыш алган спектакль бу. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Чираттагы яңалык китап сөючеләр игътибарына эфирда китап ачтым сәхифәсе. Яңа китаплар белән сезне мин Ләлә Зайнуллина таныштырам. Быел сугыш башлануга 80 ел тулды. Юбилее кайгылы, әмма Данир Закировның Перем татарлары ватан өчен сугышларда дип аталган китабын тәкъдим итү күңелләргә шатлыклы вакыйга буларак кирип калды. Яңа китап күптән түгел татар конгрессында тәкъдим ителде. Моңа кадәр дә Перем татарларының төбәкне үстерүгә керткән өлешләре, сугыш чорын кичергән буын турында 20дән артык китап бастырылган иде. Бу китап
120 татарның батырлығын тасвирлый. Әлеге китапны танытуға багышланган чарада Бийик Ватан сугышы ветераны Александр Малов, Хәрби дан клубы ассоциациясе рәисе Михаил Черепанов һәм тарихи юнәлештә эзләнүләр алып баручы галимнәр катнашты. Biz һәр вакыт бөтен җирдә күрсәтергә тиеш татарның роле. Нинди нәрсә булсын, бу хәрбиме, бу эштәме, бу тарихтамы, бу авылдамы, бу шәһәрдәме татарның ролен күрсәтергә. Чөнки татар икенче милләт буларак Россиядә үзен һәр вакыт күрсәтеп торырга тиеш, үрнәк булып торырга башка милләтләргә, Идле Урал милләтләренә, Кавказ милләтләренә, Сибир милләтләренә. Шуның өчен моны бу эшне эшләп барсак, безнең дөрес. Китапка кергән исемнәр арасында 6 Советлар Союзы герое, 3 мәртәбә Дон ордены белән бүләкләнгән 4 каһарман да бар. Александр Матросовның батырлыгын кабатлаган гранаталар белән фашист танкы астына кергән Захир Шакиров турында белергә мөмкин. Сталинградтан Берлинга барып җиткән бердән-бер татар хатын-кызы Әминә Мусабирова турындагы истәлекләр дә игътибарга лаек. Ул фашист самолетларын прожектор белән яктыртып, аларны бәреп төшерүдә булышкан. Татар халкының геройлыгын күрсәтергә, бөтен татар халкын аннарсын, мин анда яздым. Пермь өлкәсендәге булган татарларның геройлыклары Пермь өлкәсенең, ул Молотов өлкәсе булган инде. Аның керткән өлеше җиңүгә, значит, әйтергә кирәк. Анда бит промышленный район и безнең, значит, Пермь өлкәсе әйтергә кирәк, ул Кузница, оружейный. Тарихчы галим Татарстан фәннәр академиясе академигы Индус Тахиров яңа китапны югары бәяләп, авторына Татарстанның мактаулы исемен бирергә кирәк дигән фикер әйтте. Бу татар тарихы бу. Чөнки мондагы кешеләрнең күбесе хәтер юк. Ләкин хәтер, халык хәтере менә монда менә. Халык хәтере, шушы хәтерне безгә һич шексез саклау әлбәттә кирәк. Индус Тахиров билгеләп үткәнчә, китап авторы тарихчы түгел, техник фәннәр докторы. Шулай булса да, әлеге китап бәһаләп бетергесез әһәмияткә ия. Әдәби кафеда безнең Мирас журналы мөхәррире, язучы шагыйрь Ләбиб Лиронның Мәхәббәтнең канат җиле исемле яңа китабы тәкъдим ителде. Әлеге басма Татарстан китап нәшриятында 1200 дәнә белән чыкты. Китапка шагыйрьнең төрле елларда иҗат иткән шигырьләре һәм поэмалары туплап бирелгән. Һәрбер каләм әһле берничә әдәби жанрда иҗат итәргә мөмкин. Бу шәшелү түгел, әмма ләкин бер шарт бар. Яки бу язучы һәрбер әдәби жанрларда да үзенең сайлап алынган тел үслүбен, үзенең биеклеген сакларга тиеш. Поэзиядә Ләбиб Лирон чын мәгънәсендә татар шагыйре икәнлекне раслаган кеше. Бу татар поэзиясе антологиясының 2 томлыгы Кулгалинның шигырьләре белән башлана. Ләбиб Лиронның иң яшь шагыйрь Ләбиб Лиронның шигыре белән тәмамлана. Ләбиб белән тагы без бу проект уйлап ятабыз. Моны Лиза кебек сырлы ханым кергәнгә мәллә төшемә. Кинәт кенә Париж дип син килдең дә төштең исемә. Аның кагылмаган шәхесе юк. Ул яки пародия белән, яки мәкалә белән, яки җентекле иҗат юлына бәяләр бирде. Шәшелми. Ләбиб шәшелми. Ул талантын шәҗә. Канатлы иҗат бик күп мәгънәсе янында. Анда канатта нәрсә генә булмый. Ләбиб Лиронның канатына аның сатирасы да, юморы да, һәм прозасы да, поэзиясы да керә, һәм бигрәк тә менә шул соңгы елларда язган лирик шигырьләре. Ләбиб Лиронның шигырьләре рус теленә дә тәрҗемә ителгән. Китап безнең иң зур хәзинәбез. Исән имин булыйк. Эфирда Татарстан яңалыклары без дәвам итәбез. Җәйнең беренче ае тәмамланып килә. Бу исә Казан театрларының сезоннарын ябу вакыты дигән сүз. Шушы көннәрдә Кариев театры 33-нче театраль сезонын япты. Ул көне тамашачылар спектакльдән тыш алма белән дә сыйланды. Ни өчен алма икәнен хәбәрчебез Мөршидә Җихан белеп кайтты.
Bir артлы тамашачыларга премьералар тәкъдим итү, конкурс, фестивальләрдә катнашу, февраль айында яңа директор билгеләнү булар барысы да Кариев театрының 33-нче сезон яңалыклары. Театр дөньясына килгәндә ул һәрвакыт бала чактан минем яраткан дөньям иде. Минем әнием мәктәптә драм кружок җитәкчесе иде һәм мин анда шул рольләрне уйнап, хыялланып үстем һәм театр училищесына укырга керергә дә барырга дигән теләк бар иде, ләкин әтием миңа әйтте: "Вера, мин кинолар алар гасырга бер генә туалар, шуңа күрә минем ул хыялым чынга ашмый калды, ләкин ничектер шулай килеп чыкты. Театр мине гел тартып торды, үзем дә театрга гел йөреп тордым һәм менә инде язмыш хәзер шулай итеп Кариев театрына китерде." Ә хәзер премьераларга күзәтү ясап үтик. Корт фәлсәфи комедиясендә сүз милләт турында, кешенең ичендәге күңелендәге корты турында бара дип белдергән иде режиссер Ринат Аюпов. Озын-озак балачак спектаклен карагач, Рүзәл Мөхәммәтшин Мостай абыйның иҗатына хас булган матур, сыгылмалы, саф, чиста авыл телен ләззәтләнеп тыңлап утырдым дип бәя бирде. Мио минем мио, Тылсымбикә гаилә белән килеп карый торган гаҗәеп матур әкиятләр булса, яратып туя алмадым да Кариев театры артисты Халидә Сыңгатуллина тамашачы алдына Сәхип Җамал Гыйзатуллина Волжская образында чыкты. Бәхетле көнем татар авылында узган бер көнне тасвирлады. Анда күпләр үзенең бәхетле көнен танып ала алды. Габдрахман Әбсәләмовның тууына 110 ел тулуга һәм шушы әсәрдә сурәтләнгән табибә Гөлшаһидәнең прототипы профессор Рәйсә Абдрахманованың якты истәлегенә багышланган Ак чәчәкләр кебек спектакле бик күп тамашачы күңеленә, табибларга мәдхия буларак кереп калды. Аның авторы Равия Мөхина, аның монда бездә катнашуы, бездә килүе үзенә күрә бер уровеньне күтәрү дәрәҗәле итте. Тагын да бер искә күтәрде безнең театрыбызны. Ул инде шыгырым тулы заллар белән үтте. Ничә бер әле менә соңгы тапкыр 17 тапкыр уйналды ул спектакль. 30 көннең бер бәйрәме дигәндәй театр тугры тамашачысын сезон дәвамында хезмәттәшлек иткән гаммәви чараларны да билгеләп үтте. Аларга рәхмәт хатлары тапшырды. Без монда еш кына йөрибез, балалар белән йөрибез менә, сеңлем белән без монда гаиләләп киләбез. Бик күңелле, бик ошый. Һәм башка театрларга да йөрибез, гомумән татар театрларына йөрибез инде. Барлык тамашачыга бөтенлек һәм мәхәббәт символы дип күчтәнәчкә артистлар алма өләште. Шушындай алмалар таратылып чыкты. Ул юкка гына түгел, сез спектакль барышында ул алманың хикмәтле икәнлеген күрерсез. Сезон ябылса да, Кариевлылар ял итәргә ашыкмый. 3нче Бөтен Россия милли театрлар һәм 4нче Халыкара балалар фестивальләрендә катнашырга әзерләнә. Бүген сезонны япсак та, ничектер минем сезонны яңадан ачкан кебек. Чөнки мин күрәм, сез яңадан безнең белән. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әмінәкиет Курчак театры үз тамашачысы белән саубулашырга ашыкмый. Сезон ябылганда премьера тәкъдим итә. Бу юлы Галимҗан Ибраһимовның «Адәмнәр» спектаклен алынганнар. Идел буендагы ачлык фаҗигасының тетрәндергеч күренешләре, ачлыктан бөкрәйгән һәм шашкан геройлар. Спектакльнең премьерасы 24 һәм 26 июнь көннәренә билгеләнгән. Bizning spektaklda masalan shu ochliq qayg'u образы ул инде жанлана дип әйтергә кирәк, ул персонаж буларак катнаша спектакльдә. Шулай без бер гаилә нигезендә инде бөтен ил дип әйтергә кирәк, анда халык язмышы күрсәтергә тырыштык хәлдән килгәнчә. Көннәрнең гадәттән тышкыры һәм эссе тору сәбәпле терлек азык әзерләүдә өстәмә мәшәкатьләр килеп туды. Булган азык запасын нәтиҗәле куллану, сыйфатлы азык туплау көн үзәк мәсьәләгә әйләнде. Авыл хезмәтчәннәре җәйләүләрдә маллардан мул продукция алуда да тынысыз эшлиләр. Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфир тапшыруы шушы һәм авыл халкын борчыган башка проблемаларга багышланды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җаваплар да бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Ленар Наилевич, исәнмесез? Хәзерге табигый шартларга бәйле рәвештә азык әзерләүнең торышын ничек бәялисез? Бugünkü көндә терлек азык әзерләү өстендә эшлибез. Республикабыз күләмендә 73
%40% объем алынды бегенге секенде, 750 мең тонна сенаж салынды, 128 мең тонна печен салынды бегенге секенде. Былтыргы белән 3 еллар белән чагыштырганда азык түлекнең әзерләү күләме, конечно, күпкә әзрәк 20 елларга караганда. Бу ни сәбәпле? Безнең погодный условияларыбызда бегенге дигәндә эссе погодалар тора. Беренче укус многолеткаларны бегенге секенде алып, икенче укуска бегенге эметебез бик аз. Шуңа күрә дә кукурузга бик зур надеждабыз бегенге 150 мең тонна, 150 мең гектарда кукурузыбыз чәчелгән. Аларның бегенге басуларга караганда уңдырышлыгы күренеп тора. Алар барыбер мондый эссе көннәргә чыдам культура. Киләчәктә алардан зур уңыш алырбыз дип өметләнеп калабыз. Җәйләүләрдә терлекчелек комплексларында эш ничек оештырылган? Бегенге секендә авыл хуҗалыгында эссе вакытларда терлекчелекләрдә дә бик авыр. Җәйләүләрдә, кем җәйләүләрдә бегенге летний лагерьларда хайваннарыбызга мондый эссе вакытта тотышыда, ашауы да, эчертүе дә бик авыр. Шуңа күрә безнең тәкъдимнәребез бегенге секендә шушындый сөтне җитештерү өчен, суны эчертүне, ашатуны, ырлыкландыру өлкәсендә кичке якларга графикны күчерәбез, ашатуны дропныйрак ашатырга тырышабыз. Шуңа күрә азык-төлек бозылмасын өчен шәһәр 4 тапкыр бирергә азык-төлекне, суны һәр вакытта да өстендә торып эчертергә кирәк. Комплексларыбызда, зур комплекслар, капланган комплексларыбызда хайваннарга обязательно вентиляционный комплексларга, вентиляция оештырырга, урамнарга бик катты чыгармаска, кичке якларда гына урамга чыгару өстендә тәкъдимнәребез бар. Алдынгылар тәҗрибәсенә дә тукталсагыз иде. Сөт алдынгылары буенча Кукмара районын әйтеп үтәсем килә. Көненә 330 тонна сөт савалар бегенге секендә Кукмара районы. Шушы рәтләргә бегенге Балтач районында килеп кирде. Ул да бу атнаны безнең 300 тоннага менде бегенге Балтач районы. Тагын нинди районнарны әйтеп китәсем килә? Безнең Сава районнары, Әтнә районнары, Актаныш районнары, Мамадыш районнары бу өлкәдә бик тырыш эшлиләр. Аларда бегенге бер сыерга 29-25 литр савучы зур-зур комплексларыбызда эшләп килә бегенге секендә. Калганнарга бу шушы районнарга тартылырга кирәк. Алар шикелле ашату, алар шикелле үрчетү, алар шикелле үстерү. Обязательно алардан тәҗрибә алып эшләргә кирәк киләчәктә. Калган районнарыбызга да шундый тәкъдим. Менә сыерларда лейкоз, малларда башка төрле авыруларны булдырмау чаралары ничек күтәлә? Елдан ел бу өлкәдә безнең ветеринарный службабыз эшләп килә. Лейкоз авыруларына килгәндә, ул безнең процентным соотношение елдан ел кими. Без мондый чаралар каралган. Менә 20 елда безнең идентификация, единая система идентификации дигән тарафка килеп кердек бит инде без һәрбер хайваннарыбызны үзенә бер төрле номер, регистрационный номерга кертәбез. Ул безнең Россельхознадзор номеры була инде. Һәрбер сыерның үзенең номеры, мондый кабатлана торган номерлар юк. Ул номерга кертелгән информация аның кайчан туганы, нинди анадан туганы, нинди прививкалар эшләнелгән, нинди каннар алынган, нинди анализлар ясалган, бөтен информациясе бар. Шушы өлкәдә эшлибез. Һәр вакытта да бу исән сау калган хайваннарны икенче якка аералар. Әгәр лейкоз килеп чыккан хайваннарны шулай ук карантинный группага чыгарып, аларны аерып, шушы өстендә ветеринарный службабыз эшләп килә безнең. Терлекчелектә эшне башлап җибәрергә теләкләре булган фермерларга ничек булышасыз? Зур комплекслар төзелгән сәбәпле кичкенә фермалар бушкала хайваннарны зур-зур комплексларга күчерәләр. Ну, авылларыбызда бу фермалар буштырмый. Шушы авылда торган яшьләр, шушы авылда торган эшчеләребез, кешеләребез шушы фермаларга үзләре кызыксынып киләләр. Бегенкендә шушы фермаларда грант системаларында, кооперационный системалар, семейный ферма системаларында бегенкендә участвовать итәләр. Фермаларыбызда үрдәкләрдә тотучылар бар, казларда тотучылар бар, тавыкларда тотучылар, бозау симертү өстендә дә эшләүчеләребез бар. Шуңа күрә бу программабыз бегенкендә эшләп килә. Ул юнәлештә без үзебездә эшне алып барабыз. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Азия Батырханова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, үзегезне һәм якыннарыгызны саклау максатыннан коронавируска каршы прививка ясатырга онытмагыз. Исән-имин булыгыз.